күрә һәм бу хаҗилар алар бөтен үзләренең өсләренә йөкләнгән йөкләмәләрне үтәп кайткан төркем булып санала. Әлбәттә, иң кыскасы дигәндә, 2 атна булып калып була анда. Иң озыны дигәндә, миңа мәгълүм булган иң озын хаҗда калу 33 көн. Әлбәттә, озын озак вакытка калуның аның үзенең йөкләмәләре бар. Ул да булса кеше шушы җирләрдә булганда андагы булган тыюлыкларны үтәргә тиеш. Әлбәттә, хаҗиның өстенә йөкләнгән өстәмә тыюлыклардан чыкмыйча хаҗын үтәп кайтса, ул кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршында яңа туган бала кебек гөнаһсыз булып саналачак. Хаҗга бару авыр, хаҗга бару җаваплы, хаҗга барып тулысынча бөтен вазифаларыңны үтәп кайтканнан соң, шушы хаҗилык хәлен саклау, соңгы сулышыңа кадәр хаҗилык хәлен саклау, бусы иң авыр миссияләрнең берсе булып санала. Һәрбер хаҗига шушыны Аллаһ Тәгалә җиңел әйләвен теләп калам. Кылган хаҗы ул фарыз хаҗ булып санала, калганнары нәфел хаҗ гына булып санала, фарыз дип саналмый. Ә бу дөресме? Кемдер әйтә, менә кешенең икенче тапкыр хаҗга барырлык мөмкинлеге тугач та, ул мөмкинлекне ул башкага бүләк итәргә тиеш дигән. Тиеш дигән юк, бүләк итәргә хакы бар дигән бар. Хакы бар белән тиешнең аермасы зур. Тиеш дигән төшенчә миңа дин әдәбият, дини әдәбияттан мәгълүм түгел. Хаҗга күбрәк барган саен яхшымы? Хаҗга күбрәк барган саен яхшысын яхшыдыр, ләкин хаҗга барган саен кеше бер әйберне аңларга тиеш. Аннан алып кайткан изгелеген, аннан алып кайткан тулы чисталыгын соңгы сулышына кадәр сакларга өйрәнергә тиеш. Шуңа күрә мин хаҗга әле бер дә бармаган кешеләргә әйтәсем, әйткән бер киңәшем бар. Ул киңәшне хәзер кабатларга риза. Хаҗга монда ук хәзерләнегез. Хаҗны кылып кайткан кебек якта үзгәрегез. Тулысынча үзегезне изге якка күчергәннән соң, анда барып кайтканнан соң, әнә шушы хаҗи дигән йөкләмәне, хаҗи дигән исемне саклый алырлык дәрәҗәдә булырга ул җиңеллек бирә. Кемнең өстенә барыламы түгел, барырга тиеш кем дигән сорауга хаҗ кылырга малы, мөлкәте, мөмкинчелеге булган кешегә, кеше малы, мөлкәте, мөмкинчелеге булган гакыллы мөселман кешесенә, балигъ мөселман кешесенә, кешесенең өстенә хаҗ кылу фарызы йөкләнә. Мисал өчен, менә әле кеше хаҗга барыр хаҗга барыр алдыннан бер әле генә бер бер ай гына элек фәкыйрь фукаралар арасында яшәп ята иде. Бер көнне Аллаһу субхану тәгалә аңа мөмкинчелек бирде, мал бирде, хаҗга барырга тулысынча мөмкинчелек ачылып ятты. Шул мизгелдән ул аның өстенә фарыз булып йөкләнә. Намаз укымаган кеше булса да, ул аны үтәргә тиеш булып кала. Татарстаннан ничә кеше хаҗга барды? Ул санга дигәндә минем хәзер инде синдә юк бер Ә? 1800 кеше. Безнең Татарстан Җөмһүриятенә бирелгән сан 1800 кеше тирәсендә санала. Әлбәттә, бу мәгълүматны сез безнең мөфтиятнең һәм Дума Хаҗның сайтларында һәм пресса хезмәткәрләреннән ала аласыз. Төгәлрәк мәгълүмат буларак. Ә булдымы шундый очрак, теләге булды, ләкин квотага сыя алмау сәбәпле калды? Андый нәрсә бармы? Ул кешеләр, ул андый хәлгә төшкән кешеләр безнең тарафтан гадәттә киләсе елга алар язылалар һәм андый әче проблема буларак моны күрмиләр. Әлегә булмады. Алай безнең урын булмады, шуңа күрә калдым диеп бәргәләнеп йөргән кеше түгел. Мисал өчен, былтыр, ягъни дөресрәк була, былтыргыдан алдагы елда минем мөмкинчелегем юк иде барырга, былтыр мөмкинчелек булды, барып кайттым. Ләкин мин аңа анардан алдагы елда бәргәләнеп йөрүдә хикмәт тапмадым. Фәкать киләсе елга язып куеп, анысын алып кайттым. Үзем теге шәхси тәҗрибәгә чыгып әйтәсем килә, бүгенге көндә безнең кул астында бәргәләнеп йөрүчеләр турында сүз юк. Артамы елдан ел хаҗга барган? Хаҗга барырга теләүчеләрнең саны артуы ул гадәти хәл. Ник дисәгез, Татарстан Җөмһүриятендә яшәүче мөселманнарның матди халәтләре яхшыра һәм алар шуңа күрә аларның өсләренә бу йөкләмә ачыла. Ә бүген ничә кеше кайта? Бүгенге сан Ничә кеше кайта бүген нинди рейстан кайта? 80 кеше кайта. Сәгать 12-дә. Связьга чыкмады, кайчан төшәсе икән инде. Мин миңа алдан әйтеп куйган, 13-тә 30 ничәдә төшерделәр дип. Менә без килдек хәзер, каршы алабыз, Аллага шөкер. Озак җыендымы әтиегез, озак әзерләндеме? Ну, инде бу һәрбер мөселманның хыялы, хаҗга барып кайту, ул бер ел дәвамында инде әзерләнде бу шушы, ничек дип әйтик инде, аның хыялына шушы шушы путешествие дип әйтик инде. Һәм ул бик шат иде менә шулай аның килеп чыкканына, һәм инде шулай төгәлләп, җәй көненә ниятләп әзерләнде. Туганнарны, әти әниләрне инде әлбәттә әзерләде бу китүгә, чөнки әле әтинең алай бер айга безнең гаиләдән киткәне юк иде әле. Хәбәрләшеп тордыгыз? Әйе, WhatsApp-тан ул безгә җибәреп торды, анда кайда яшиләр, ничек торалар. Безгә дә бик кызык бит инде. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Минем Флюра апа була. Фамилиягез? Шаймарданова. Шаймарданова. Кайдан сез Казаннан? Казаннан. Казаннан беренче генә бардыгызмы? Беренче мәртәбә бардым. Ә менә э, нинди хисләр? Ой, әйтеп бетерә торган түгел, кызым. Сездә, сез, сезнең дә күзегездән яшьләр килә. Әйе, әйе. Әлхәмдүлилләһ, бөтен җирләрне күрдек. Хаҗга сезгә дә барырга язсын хаҗны күрергә. Ничә ел әзерләндегез? 5 ел әзерләндем. Ниятләп йөрдем. Менә Аллаһ Тәгалә насыйп итте быел барырга. Авыр булмадымы? Юк булмады. Сабыр, Аллаһ Тәгалә сабырлыклар бирде. Бирә икән. Бирә. Аның авырлыгын әйтергә ярамый. Юк, эссе дип әйтәләр бит инде. Эссе, эссе 50 градуслар булды, 46 градуслар булды. Аллаһ Тәгалә сынады. Барысын да бирде, авыруын да бирде. Ә менә сез әйтәсез, бөтен кешегә дә насыйп булсын икән дип, менә шундый хис белән кайтасыңмы? Әйе, әйе, менә, Барырга килә менә икән. минем балаларымның барасылары килә, аларга да насыйп булсын. Әйе. Беренче барган кешеләргә нинди киңәшләр бирер идегез? Беренче барган кешегә киңәшләр бирер идем. Нинди киңәшләр бирер идем? Анда бөтен яктан әзерләнеп барырга кирәк. Әйе. Күңелдән дә. Әйе, күңелдән дә, нияттән дә. Бер иң беренче ният кирәк. Ниятең көчле булса, җиңел чыгасың инде. Ә менә хаҗга баргачтын ниндидер җаваплылык та бит. Хаҗга баргач инде, әй, инде менә хәзер кайткачтын, анда безгә бик күп өйрәттеләр, бик күп хаҗ вәгазьләр бик күп сөйләделәр. Хаҗга барып кайткан кешегә инде монда бернинди гөнаһлар кылмаска, Хаҗи хәлен сакларга. Хаҗи хәлен сакларга, ие. Насыйп булсын сезгә. Насыйп булсын. Рәхмәт сезгә.